Съемкаларга килер алдынан Марсель агай турагында интернеттан күйткәнсе мәгълүмат укыдым. Марсель агай миңа бик охшаны, сөнки мин дә үзем КВН уйнап көлдертергә, шаяртырга яратам. Мин Марсель агайдан аның бик үзенчәлекле бөтен һорауларга сын алтымайынса әйтер дип уйлыйм. Һәр вакыттагыша шәп кәеф менән килдем. Быға тиклем портретыгыды төшергәндәре булдымы? Бик күп мәртәбә һәм бик күп тапкырлар һәм күп ерләрдә, күп илләрдә һәм һәр төрле кешеләр тарафыннан, кешеләр дигәнем инде алар рәссамнар тарафыннан төшерелгән портретлар. Ләкин алар хәтта портрет дип әйтә алмыйлар, алар күбеһе шаржлар. Ә нинди һораудан куркаһығыҙ? Нинди һораудан куркырга? Мин куркакка охшаганмын. Калмыгыз, дуслар, калмыгыз. Хәлләрегез нисек? Хәл бар. Хәл. Әүзегез ни хәлдә? Аллаһка шөкер, һәйбәт. Һезне күрүегезгә бик шатбыз бүген. Һәм минең исемем Зөлфия. Тапшыру башланыр алдынан мин һезне тапшырудың кагыйдәләрен таныштырып үткәм килә. Әйе. Утырырга мөмкинме? Утырырга, әлбәттә. Без һезгә һорау бирәбез, һез безгә җавап бирәсез. Тапшыру адагында һезгә охшаган, күңелегезгә яткан бер портретты һайлап алырга тиеш буласыз. Булха ундай. Әйе. Аңланым. Шуннан һез миңа һорау бирәсегез. Шуннан соң мин сезгә һорау бирәм. Әйе. Иләштә бик шәп. Әйе, һәйбәт. Һезне белмәгән кешеләр бармы? Бардыр мөгаен. Бардыр, ләкин мин аларның үзләрен белмәйм. Баласагызда иң зур хыялыгыз нинде ине? Минең бит хыялларның иң зурыхы, иң бәләкәе, уннан зуррак, уннан бәләкәйрәктәре юк ине. Мин бары тик бер нимә хакында гына хыялландым дигән хыялы дип әйтеп булмый инде. Уйлый торганым инде. Анда үткәч кем булаһың дип битендә бит. Ул вакытта безнең кем миллиардер булам, яки кемнәр бар, олигарх булам дип, яки президент булам дип хыялланып йөргән кешеләрне мин осратмагайным. Ондай малайдар, ондай кызлар тумагайны әлеге күк. Ләкин ул чакта мин инде илебез өчен ниндәй дә булса файда китерү өчен, ләкин буның өчен каләм менән эшләгән, ягъни язучы, журналист булырга һәм шуның өстендә эшләргә ұмтыла башлан. Мин бәләкәйдән үк менә итәктә ук шигырьдә мин 2 яшьтән язганмын һәм шуннан башлап инде мәктәптә укырга, шуннан соң инде университетта укырга, шуннан инде язучы булу хакында әйткәндә хыяллана торгайным дип әйтергә кирәк. Ләкин шул ук вакытта мин рәссам төшерергә, рәсемдәр төшерергә, хүрәттәр төшерергә бик яратайным. Һәм ул вакытта минең хүрәтләрем Берлинда балалар хүрәтләренә үткәрелгән конкурста приз алганы хәтердә. Алар инде приз булгач бүләк итеп җибәрделәр. Әлбәттә маркалар җибәрделәр. Марка булды акча түгел. Почта маркалары җибәрделәр. Ана шулай итеп әйтергә кирәк, инде шул язучы, журналист булырга хыялландым, башка хыялым булмагач, шуңа күрә бүтән кеше булманым, президент та булманым, олигарх та булманым, хатта космонавт та булманым. Шул беренче язылган шигырыгызны хәтердә? Әлбәттә хәтердә. Аны ничек туганында мин аны бик хәтердә калган ул. Минең апайым, безнең якта апа дип әйтәләр, апайым, туган апайым, ул мине бик ярата инде. Чөнки мин аның үзен бик яраттым. Менә ул инде кияүгә чыккач, үзенең кияү менән тәүге тапкыр безнең Атай Сәйдәр йортына кайтты, Сити районыннан бергәләп Матайга утырып кайттылар. Ул вакытта Матай инде ул әлеге кәмендә Иномарканың иң крутой инде әле. BMW. Әйе, синеке шундаймы, BMW? BMW булачакны бит киләчәктә. Ана шуның BMW-дан да шундайрак минең апаемды утыртып кайттылар да, ләкин юлда йөзне кеше битендә кыюлык өчен ул вакытта авылларда полиция, милиция
тотусы юк аны неләр менә шул әдрәк кыйш тия булган юлда. Минең гезне. Аны кыйш тия булган. Мин инде бу хакта шигырь яздым. Бер көн безгә гезне килде. Матай менән тырылдап. Өйгә керделәр икәүләп, апай менән пырылдап. Чөнки апайым уны әрләп керә. Ничек инде син менә тәүге кунакка кайттың, ата-әсәләр янына шулай кыйш тияп кайттың дип әрләп керә. Менә шундай шигырь инде ул. Шул. Әйткәндә һезгә ничә яшь ул? 14, 15. 15. О, һез бит инде каралы зур кешеләр икән 15 яшьтә. 15 яшьтә инде мин мөхәббәт хакында шигырьләр яза башлагайным. Менә Тәүге мөхәббәтегезне исләйегезме? Ништәп истәмәйем инде. Мин унтыктым карт бабай менә инде. Тәүге мөхәббәт әлбәттә, аны әгәр китаптан укыган ул хакта да яздым. Иң башта йөри аякка басып йөри башлагач, тәдре янына килдем дә, шунда мин күрше кызын күреп калдым, урамда йөргән. Бу инде мөгаен 2 яшь булды микән миңа. Бәлки 2 яшь ярым булгандыр. Шуны исләйегез. Әйе. Яни сез истәмәйсезме? Бала сақты ул исләп булмай бит, кыйын исләргә буны. Менә мин исләмәйм. Ну, син истәмәйсең дә, синең мөгаен мөхәббәтең булмагандыр. Илмер. Әгәр дә сын мөхәббәтең булса, син мөгаен аны исләгән булыр идең. Ана шуннан инде менә мин беренче класска баргач, инде мин инде яңа башка күрше кызлар гына түгел, икенче урамда яшәгән шибәр кызларны күрдем. Алар булай шибәр генә түгел, мин аларның яхшы укуларына да карап киткәнем. Менә шул вакытта мин шигырь яздым да, ана шул шигырь дәфтәрен шул кызга бүләк иттем. Ләкин ул кыз менә шул синең күк булгандыр, мөхәббәтне аңламаны һәм йыртып ташланы менә шул дәфтәрде. Шуннан башлап мин кызларга 7 шигырьләр язмай башладым. 6-нчы, 7-нче классларда укыганда мин дә шуян шигырьләр яза башладым. Шигырь язарга еңелешме? Юк, бер эштә еңел түгел. Менә хүрәт төшерү еңелме? Юк. Бигрәк тә көлкеле шигырь язу һәм көлкеле әсәрләр язу, гомумән юмористкалар язу. Моннан да 7 эш юк. Һәм моннан да нәмә дип әйтәм, мин каһәрле дип әйтмәдем, алай дип әйтмәйм. Ләкин кайсы вакытта шулай була, һәйбәт. Кешене көлдерер өчен хатта илап ук түгел инде. Язмагыңда шул тиклем кыен итеп, авыр итеп көлдерү шул тиклем кыен ул кешене, сиңа рәхәт әле көлеп кенә утыраһың. Мин шул һезгә тапшырырга, шуны ошо хәлемде һезгә тапшырырга тырышам. Әйдә. Һезгә нык авыр булһа, кемгә һез мөрәҗәгать итәһегез? Үземә. Фақат үземә. Бүтә авырлыкты еңә торган кеше, иң ышанычлы кеше кем була инде? Ул һин үдең. Дөрес әйтәһең, әйе. Ул мин үзем, әйе. Әгәр дә һиңа авыр булса, һин кемгә мөрәҗәгать итәһең? Үземә. Һин дә үзеңәме? Дөрес, чөнки һин егет кеше. Һез яңгызлыкты яратагызмы? Кемде яратам? Яңгызлык. Одиночество. Яңгыз, инде хөрәлек, яңгызлыкны син яңгызлыкны яратам. Яңгыз торганда юк. Ничә инде яңгыз? Мин һәр вакыт әгәр дә бер үземне калсам, ул вакытта уйларым менән бергә, ләкин хатирәләр менән һәм шуңа күрә мин бер вакытта да яңгызлыкны тоймыйм. Ләкин иҗади яңгызлык дигән әйбер. Бу инде әлбәттә шау-шудан касып, әле заман әйткәндә шаудан касып, бер генә яңгызлыкны рәхәтләнеп иҗат итеп утыру. Менә шул яңгызлыкны мин яратам. Зөлфия әйдә. Нинди темага шаяртырга яратмайсыз? Бана бул бик акыллы хурау булды. Зөлфия, үзең уйлап таптың буны. Менә бул хурау булырга тиеш. Чөнки әлеге вакытта мин шуны әйтә алам. Минем юмор ул күкрәк тирәһендә, йөрәк тирәһендә, ягъни менә йөрәктә нимә чыккан, күңелеңдә нимә бар? Бул юмор гына түгел, бул сатира күбрәк. Аны Гоголь күз яшьләре аша көлү дип атаган аны заманында. Чөнки менә шул бул инде моңху көлү. Ягъни кемчелекләрдән, социаль җитешсезлекләрдән көлү. Бул хи-хи-хи ха-ха-ха гына түгел. Менә шундай җитди көлү, ягъни икенче төрле. Шуңа күрә мен әйтәм, менә безнең, гомумән безнең Башкортстандагы юмористларның көлүе, менә безнең Һәнәк журналының, андагы Һәнәк мәктәбенең көлүе, ул инде безнең йөрәк тирәһендә, йөрәктән ургылып чыккан көлү. Йөрәк, күкрәк дигәндән, анау һезнең анда медалмы, нимәләр ялтырай, нимә кыю? Менә буны әйтәм, менә бул инде үткән
әдәбият елы булды битендә. Әдәбият елындагы иҗади уңышлар өчен Рәсәй журналистлар союзының иң улы бүләге дип атала ул премия инде. Шуңа күрә менә бу алтын перо Рәсәйдән. Шуннан соң инде көтмәгәндә генә әле мин яңарак кына Грециянан кайттым. Анда халыкара фестиваль булды, иҗади фестиваль һәм язучыларның халыкара форум үтте. Менә шунда үземдә хизмәгәндә, көтмәгәндә менә шу көмеш перо килеп кунды. Мин гомумән орденнар, медальләр тагырга һәм андай нәмәләр тагырга бик яратып бармыйм. Һәм әле минем бер дә тагылмаган орден да бар. Ләкин бу инде безнең перо булгач, мин журналист булгач, алтын пероны токмай булмай. Менә шундай перо менән мин карага манып язган кеше иң тәүге шигырьләрне шулай яза торгайным. Без шундый перо белән төшерәбез. Безнең шундый дәрес бар. Рәссамдар әйбет. Әйе. Бәгат менә бит бит. Кызыклы кешеләр әй. Безнең күп. Тәүге шигырьдә мин 8 яшьтән язганмын. Әйтергә кирәк, инде шул язучы, журналист булырга хыялландым. Башка хыялым булмагач, президент та булманым, олигарх та булманым, хатта космонавт та булманым. Минем юмор ул күкрәк тирәһендә. Әйтә, Сатирик язучылар арасында һезгә конкуренттар бармы? язучылар арасында, шагыйрьләр арасында, бигрәк тә сатириктар һәм юмористлар арасында конкуренттар түгел, аркалаштар була, коллегалар, аркалаштар. Әгәр дә без сатириктар бердән булмахак, ягъни бер-беребезне яклашмахак, без бер-беребезне яклайбыз. Буна мин гомер буе Хәнәк журналында гына эшләдем. Мин баштан ук баш мөхәррир итеп куймадылар. Баш мөхәррир булыр өчен 2 совет вузын кызыл дипломга тамамларга туры килде миңа. Шуннан соң гына инде бана баш мөхәррир булып 30 ел дәвамында эшләгәндә инде шул тиклем сатира юморга безнең геройларның асуы килә торгайны. Алар ничектер үз итәргә теләйләр. Алар бер-берсенә рәхмәт әйтеп, ягъни бүләк биреп килмәләр дип әйтсәм, алдашырмын. Үз гомеремдә бер генә кеше булды. Хәнәк журналында басылган филитонга рәхмәт әйтергә килгән. Менә шундай осрак булды. Бу инде укытучы итеп җибәргәннәр дә бер агайыңды алыс, ерактагы районга. Шуннан соң инде Хәнәккә ләкәш кулыннан килмәде, буны эштән куганнар. Шуннан инде булар рәхәтләнеп мин Өфөгә урап кайттым дип шатланып шулай килгән. Бер сәгать көлһән, бер стакан хәзер. Коймак дип әйтмәкчең инде. Юк. Бер сәгать көлһәң, бер стакан каймак ашагандай була Ярай, тиде. әллә Һәр мин көлергә яртагым. көлү ул минең өчен бик авыр эш. Мин сине моны юл итәргә дип килдем, рәхәтме? Шуңа күрә сез яңлыш көлүп җибәрмәһен дип куркып кына утырам. Ләкин менә елмаюгыз миңа бик охшай. Рәхәтме? Менә минең елмаю нимәне аңлата ул? Елмаю иң тәүге фотога төшкән мин атай мәсәй менән уртагында мин 9 айлык вакытта. Шуннан ул вакытта станция, Яңавыл станциясына барганда, шунда шпаналар күп булган станцияларда, бу хуштан 49 елда. Шунда әсәемнең акса яншыгын тартып алгандар. Теге шпаналар урлагандар, дөресен әйткәндә. Шуннан соң инде мин шул нейне күргәнмен дә, карап менә шу теге шпана агайның ничек итеп әсәемнең акса яншыгын тартып алган. Аңа елмаеп караганмын. Шуннан бераз торгач, бу шпана килеп әсәйем әйтә, апа, мин гафу итегез, мин менә бу малайның шулай елмаеп каравына түзә алмайм, мин сезнең аксагызны алгайным дип кире кайтарып бирә. Елмаюдың кеше хакында кызмыгайын шагыйрьләрнең язганнары Мустакәримнең хәтерләйсез битендә бит. Елмаю ул шундай көчле тәэсир итә торган әйбер. Ниһаять инде елмаеп бардым. Һез әрмелә хезмәт иттегезме? Безнең заманда әрмелә хезмәт итмәгән егет түгел ине ул. Һәм шуңа күрә мин хатта булай дип язганмын. Егет дип тә әйтеп тормагыз сез, армияла булмагандарды дип язганмын. Бәлкем, әлбәттә, мин инде Совет армиясына университетны тәмамлап, лейтенант званиесында Сителдә, Польшада хезмәт иттем. Ул вакытта минем взводта 30 боец дип әйтәйгәндә, 30 солдат, сержант, улар белән командалык иттем инде.
Шунан соң кайткач, хатта икенче хәрби кафедраны тамамларга туры килде. Ундан соң унда үзебезнең Тоцкий лагерында Алкин Әлкә минем хуңгы званием Совет армияһы майоры. Һәм шуңа күрә бына әле инде Илмир бит әле бит Илмир. Бына һиннегәрдә киләчәктә илебезне хаклардык, армияла булырлык егет булһаң, мин һине бик нык нәмә дип әйтәләр? Буду уважать диләр бит инде бит. Нык хөрмәт итәр идем. Һәм шуңа күрә мин әлеге малайларның, бигрәк тә егетләрнең армиянан касып, куркып йөрүләренә аптырайм. Һәм был хакта инде аптырайм бит. Менә был хакта һиннең маршал дигән хикәяне укыманың икән. Ул укал Маршал. Маршал дип атала. Шулай итеп, дигәне Азактан шулай ничек итеп армияга әзерләүләре хакында аны сөйләп тора инде аны. Атахы әсәхе бүтәхле армиянан алып калырга тырышалар һәм ниһаят Азактан бул нигә ифәрдәр йортына барып эләгә. Шул хәлгә барып итә. Инде ошонда инде аны маршал килгән дип аны шулай гына күтәреп бирәләр. Һез еш сәяхәт итәгезме? Бuna ничектер шулай туры килә. Бул инде язмыш дип әйтергә микән? Мин инде хатта шаярып булай дип әйткән, дедушка по вызову дип урысча әйткәндә шулай булса, кайда мине чакыралар, мин шунда кунакка барам. Якындагы авылдан башлап, алыс көнчыгышка чаклы. Кайда чакыралар инде шунда йөгереп, атлап, утырып машинага усып шунда барып җитәм. Бул инде һәр төрле форумдар, фестивальдар, күп соракта мине жюри агзасы итеп тә, менә хуңгы Грециягә әле, онда инде мин халыкара конкурстың жюри рәисе вазифасында бардым. Әйе. Тормышта үз юлыңды, үз тормышыңды нисек табырга һеҙҙеңсә? Ой, ничек табырга икән, аны эзләргә кәрәк микән ул? Аны иң элек югалтмаска кәрәк. Буның өчен һинең максатың булырга тиеш. Һин алдан күрә белергә тиеш. Һин кем икәнеңдә. Катыныгыз һезне нисек гашык иттерде? Ниме котыныгыз? Катыныгыз һезне нисек гашык иттерде? Гашык иттерде. Сез кайдан белдегез? Бәлки мин егет кешемендер. Әле мин бит әле әйтмәм, инде минең катыным бар, мин өйләнгәнмен дип. Гаиләгә сораганда. Гашык иттерде дигәнме? Балаларыгыз бармы? Балалар бар, әлбәттә, балалар булмаган. Бара дөрес сорау бирде. Димәк, шулай булгач, хатының да булырга тиеш бит инде, кешене. Әйбәт, бик шулай шул. Нима дип әйтәйем, ул гадәттә хатын-кызлар гомумән ничек үзләренә гашык иттерәләр инде? Алар я сибәрлектәре белән, я ямхезлектәре белән, я юньлектәре белән, я юньсезлектәре белән. Мин иң башта хатын-кызның бына мин шундай ненормаль ират әйбит. Хатын-кызның сәсенә түгел, акылына караган нишләптер. Хатын-кызның иң зур матурлыгы, мин хәтта әйткәнем дә бар. Аның тышкы матурлыгы түгел, эчке матурлыгы, ул уңганлыгы үзенең күп файдалы эшләр белүе һәм кешелеклелеге. Гомумән ниндәй уңгай сифаттар бар, шуларның бөтәһе дә инде әлбәттә минең катында бар. Дип әйтәм, сез мөгаен ышанмассыз инде. Ләкин бuna бу сүзләрне минең тыңлап утырган катын мөгаен ышаныр ул буга. Айда. Үзегезне нинди әкият героена охшатаһыгыз? Әкият героена менә. Әкият героена. Охшатмайсың дип әйтергә кирәктер. Иванушка дурачак түгел бит инде Камыр батыр түгел кемдер нәмә кәйдер мин бугайын белмәйм. Ләкин менә үзем язган әсәрләргә кайхына охшатаһың дип сорасаң, бу инде кызыклырак булган булыр инде мөгаен. Чөнки минең әсәрләремдәге геройдар менә аларның кайсы бирләре миңа охшагандары бар. Һеҙҙең ғаиләлә кем баш, кем муйын? Менә һин шунтыклым һәйбәт торау бирдең, һәйбәт. Хәзер мин аңа уйлап кына җавап бирәм әле яме. Һинем яңлыш юрый минең катын кутыртып ибәрмәдемме, юкмы? Шундай сорау бирәл дип, юкмы? Таныш түгел бер битен Дэвид. Менә мин һәр вакытта да катын нимә әйтә, тиз генә торып йөгерәм. Аның бөтә йомышларын үтәем. Шуңа күрә
Тагын нәмәләр şeyler ул. Умман идеал ирләр ничек була ул? Белмәм, идеал ирләр. Ничегрәк булырга мөмкин менә. Шундай ди. Һәм умман менә мин шул тиклем әйбәт ир. Шуңа күрә минем хатыным окланып бетә алмай. Кайдан туды икән бындай ир минем бәхеттән генә дип ул мөгаен куанып утыра торгандыр инде. Һез яшь алдашаһыгызмы? Юк, мин бик кирәк алдашам. Һәм менә бу беренче тапкыр алдашуым булды. Ике совет вузын кызыл дипломга тамамларга туры килде миңа. Егет дип тә әйтеп тормагыз һез. Армияла булмагандарды. Үз гомеремдә бер генә кеше булды. Хәнәк журналында басылган филитонга рәхмәт әйтергә килә. Көлү ул минем өчен бик авыр эш. Мин инде моны юл итәргә дип килдем. Һез ниндәй китаплар укырга Мин ярата? һәйбәт китаплар укырга яратам. Ниндәй авторлар? Ниндәй жанр? Берихендә менә фәлән авторлыгына яратам. Төгән авторлыгына яратам. Мин аның ул минем кумирым дип әйткән түгел. Барыхыннан да башлап әйтәйек. Менә булар минем җатымда бар инде алар. Мин Лермонтов хакында язганмын, Пушкин хакында да язганмын. Хатта ул сатирик булмахалар, публицистик сатирага тартым әсәрләр. Һәм шуннан һуң бит инде халыкара Гоголь премиясын миңа Украинала бул уңгы минем премия булды. Гоголь исемен йөртәбез. Шуннан һуң Чехов та мен шул тикем якын күрә. Инде Салтыков шигырен хакында әйтеп тора хылайык. Ана булар. Шуннан инде Совет заманына килгәндә Сергей Михалков. Менә 10 елда Сергей Михалков исемендәге халыкара премия булугымнан Михалков менән мин дуст дип әйтәлмәйм, ләкин аның менән таныш булу, аның белүе мине шул вакытта һәм минем китапка баш хүз язуы. Менә бу әлбәттә миңа шатлык кына түгел, хәтта җаваплылык та өстәй. Һәм аның әйткән сүзләре минем җадым хакында. Менә булар бу язучыларды, менә бу сатирикларда мин инде үземнең якын кешеләрем итеп күрәм. Безнең Башкортстанга килгәндә, әлбәттә үзебезнең Бабиш, Акмулла, шуннан һуң 30 еллардагы Сагыт Такиш, Гариф Хумар, менә шуннан Хәнәктең хугыштан һуңгы тәүге мөхәррир Назар Нәҗми, булар һәммәһе бергә күрешеп, белешеп, бергәләп яшәгән кешеләр. Марат Кәримов агайыбыз, менә минем мөхәррирем, иң башта мин мәктәптә укыганда, һездән дә бәләкәй әле, һез әле өлкәнрәк яшьтә. Мин менә шул вакытта хат яза торган ул миңа Иптәш Сәлимов дип 5-6 класс укучысына һездән яңа ул юл турында язган филитоныгызды басып чыгарабыз, ләкин ошо юлдың караучысы җитәкчесенең фамилиясы ничек һуң дип язган миңа хатты. Кайда инде мин малай кеше баласага белү мөмкин дә түгел. Менә шундай якын күреп бергә эшләгән сатириклар, аларның Тезеп китсәм дә, бөтә хәле алар миңа якындар, бөтә хәле алар миңа кадерле. Абына һездән нисә китабыгыз бар? Әлеме? Бына бүгенге көндә анда миңа әйттеләр 35 китап. Ине 35 хәзер әйтәм. Һәм 2 томлык, сатирик 2 томлык бит инде минем. Бу әдәбият тарихында 2 томлык әлегә чаклы һәр хәлдә үзенең күргәнем юк. Нусыкканда шулай инде ул. Бына быел минем президентский код дигән китап чыкты Мәскәүдә. Президент бисәе. Быел чыкты Брайль шрифты менән басылган китап. Беләсезме, менә булай бармак белән укырап ни. Менә Насар күргән гүзәрше. Шул ул 3 томда булып чыкты ул. Бәләкәй генә китап. Ул көлгәнгә көлке дигән былтыр чыккан китап шу Брайль шрифтына күчерелде. Һәм шулай ук менә бу инде Хукурдар китапханасы бар. Безнең бик һәйбәт китапхана ул. Шунда ук аудио китап та чыгардылар. Ул инде мин үзем укырга тиеш булдым. Мин хәтта бөтә китапты атнылар буена укыдым инде, бик тырышып. Бу Хукурдар өчен бик кирәк, чөнки аларга укып торырга түгел, тыңлайлар. Менә ул ике гадәти булмаган китап чыкты инде. Шуннан һуң тагы яна бер инглиз телендә генә китап. Мин әле үзем алмаганмын, яңа чыкты, шулай итеп 37 тирә 40лаган булып чыга инде. Кешегә юк дип әйтә аласызмы? Юк дип әйтүе бик авыр. Бу миңа бик күп кешеләр шылтыраталар, беләбез, хәнәктәшемәң беләбез, ләкин ярдәм кирәк шулай дип.
һәм мин инде кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышам, әлбәттә. Ярдәм итү дигәнем ул инде беләсез, журналистның нинди ярдәм икән. Аның бик нык ярдәм итү ихтимал журналистларның. Ләкин бер тапкыр үз гомеремдә юк дип әйттем. Исмаһам миннән хәлең ничек дип сорахан кеше булса ине дигән. Үзеңдә әзрәк тырыш, үзеңдә кара, үзеңдә эшлә дип, ягъни фикердә әйткәч, ул миңа үпкәләп китте менә бер кеше гомеремдә. Тегеләр инде әлбәттә булмастай эштә мин инде вәгъдә итмәйм бер вакытта. Ләкин кемдер гаепсезгә, кемдер гаделсезлек менән кыерхытылган, ябырхытылган һәм уны кемхетелүдән яклап калу. Бу очракта мин һеч кенә юк дип әйтә алмыйм. Нык итеп һагынган кешегез бармы? Нык итеп һагынган һәм гомумән бына мин апаемды һагынам. Ул мине шул тиклем язучы булганды теләгән ул. Ана ул мәрхүм булып китте, ул хакта әле мин шигырь дә яздым хатта. Мәлеке вакытта әйткән бит ана иң башта минең шигырьдә хатта апаемды яклап, ягъни әлеге тел менән әйткәндә хатын-кызды эскелектән яклап язылган шигырь дип әйтергә була. Шулай бит. Һәм гомумән мин шулай яман хулаем, шулай кайгы бердә шушы агайлар булса ине әлеге вакытта дип бuna бик күп ветеран агайларыбыз язучылар рахманнан да бигрәк күп битендә үттеләр алар һәммәгелә. Хәзер мин аларның берсенең дә исемен әйтмәйм, чөнки аларның бөтәхелә күз алдымда барыгыла. Гомумән мин бик күп яхшы кешеләрне һагынып яшәйм. Хатыныгыздан башка бер кемдә нык иттереп яратканыгыз бармы? Зөлфия, ништәп инде яратмайһың? Мин инде бөтәһен дә яратам. Мин хәтта балаларымны да яратам, аннан һуң олатаемды, өләсәемде һәм тормышты яратам. Мин гомумән сатирик булсам да, һәйбәт тормышты, һәйбәт кешеләрне яратам. Ана яңадан кабатлап әйтәм, сатирик булсам да мин кемселектәрне яратмайм һәм насар кешеләрне яратмайм. Мин яхшы кешеләрнең һәммәһен дә яратам. Хатта үземде яратмагандарын да. Дип әйтер идем, бул мөгаен бик дөрес булмас, чөнки мине бер генә насар кешеләр яратмай. Ништәп шулайдыр ул белмәйм, үземдә аптырайм. Менә бер генә мин юрый булсала, ул кешеләргә хатта тәринкә тотып та карайм әйбет, менә шундай насар кешеләргә. Шуларның берсе лә мине яратмай. Ништәйһең инде? Шулай булгач, минең үземә генә уларны яратырга туры килә. Ләкин минең ярату сатириктың яратуы. Ул инде аларны сатирик геройдар кыяфәтендә ярату. Сөйләшеп. Бергәләп фрайгызмы? Мөмкинме? Юк, Алтынай, һин түгел бына монда. Марсель агай, мактаулы исем-тәрәкәт менән мактанып алыгыз әле. Менә мин умман бер вакытта ла мактаулы исемдәр, ягъни янда нимәлер премиялар яки орден медаль хакында аларны уйлаган булманы. Әгәр дә иң башта 1996 елда Болгариялы һич тә көтмәгәндә, чөнки ул үзеннән шулай килеп чыкты, минең хикаяне урыс телендә чыккан китаптан болгар теленә тәрҗемә иткәннәр дә, шул хикая халыкара конкурста беренче урында алды. Һәм мин анда Болгариягә чакыртып, шунда премия бирделәр. Шунда инде мине ничек кенә итеп кадерләмәйләр. Мин инде милли герой куганда. Шулай йөрим әйбит. Азактан мин уйлап куйдым. Карарлы билдәле кешегә, бөек кешеләргә бик кыендыр ул. Бuna Мустай Кәрим агайга нинди авырдыр ул шушындай инде данды күтәрү дип. Һәм шунда ук үземне үзем тоттым. Әгәр дә мин шушы дан белән кайткан булсам Башкортстанга, мин инде үзем танау сөйеп йөргән булсам, мин мөгаен мин булмаган булыр идем. Бер вакытта ла менә шул бер нинди дәрәҗәгә дә, бер нинди исемгә дә, хәзер инде премияларга ул тиклем хуштан язып, исем китеп йөргән сагым булманы. Ни өчендер? Кайдалыр уңышың булган икән, димәк, аны күрәләр икән, бул яхшы. Ә инде
гадәттә мин бит сатирик. Мин түрәләрде бигрәк тә яки башка кешеләрне мактап язмыйм. Алар хакында одалар язган кеше түгел. Мин аларды тәнкыйтьләп язарга мәҗбүрим, чөнки сатирик булгач. Улардан инде мин рәхмәт көтеп утырган. Улардан орден медаль көтеп утырган. Улардан премия көтеп утырган. Мин ханты булган булыр идем. Рәхмәт. Әйе, Зөлфия, нимә? Тагы бер ахыр бармы? Бәлки һеҙ мына ваҡытты туҡтатып, берәй, ҡайһы ғүмерегеҙҙең ниндәй ваҡытына барыр инегеҙ? Ниндәй мәленә? Артка табамын, кирегә таба, әйбет. Кире яҡҡа тигәндә, әйбет, ваҡыт туҡтатып. Беҙҙең бер дә алай еткем килмәй. Юҡ ондай теләк бына. Нишләптер шундай теләк тума? Ваҡытты туҡтатаҡ килмәй, беләкме? Ваҡыт барһын әле, алға барһын. Сөнки мин яҡшы көндәр, моғайын әле ул алдалыр тип уйлайым. Бына шулай тип алданып йәшәүе, ул бит рәхәтрәк түгелме ни, Зөлфия? Бәхет ниндәй төҫтә? Гомумән, бәхет ул күп төрлө дип уйлайым мына минеңсә. Бына һеҙ бөгөн нисек утырғанһығыҙ? Нисә 6 кеше, 6 рәссам, 6 төс һәм һеҙҙең арағыҙҙа ултырыу. Мына шундай күп төслө, бәхетле, талантлы, аҡыллы, сибәр ҡыҙҙар, егеттәр эргәһендә ултырыу. Был үҙе бер бәхет. Хатта минең кеүек сатириктар өсөн дә. Сатирик булһам да, һәйбәт тормошты, һәйбәт кешеләрҙе яратам. Хатта үземде яратмағандарын да. Түрәләрҙе бигерәк тә яки башка кешеләрҙе мактап язмайым. Алар хакында одалар язган кеше түгел. Улардан инде мин рәхмәт көтеп утырган. Улардан орден медаль көтеп утырган. Улардан премия көтеп утырган. Мин ханты булган булыр идем. Марсель ағай, килеүегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ беҙгә бик ныҡ оҡшанығыҙ. Ижади эшегеҙҙә ҙур уңыштар. Рәхмәт, Зөлфия, һин бик аҡыллы һүҙҙәр әйттең. Гомумән, һеҙҙә бит миңә ныҡ оҡшап ҡалдығыҙ. Мин һеҙҙе яңынан, беләһегеҙме, яңынан бер 50 йылдан, юҡ, 50 йыл күберәк булыр, лаймы? Яңынан бер 30 йылда күп булыр. Нисә йылдан? Вот 10 йылдан. Яңынан бер 10 йылдан мин һеҙҙең шундай шәп рәссамдар булыуығыҙҙы күргем килә. Һеҙ бәлки һүрәттәрегеҙҙе күрһәтерһегеҙ дә әлме? Ҡарайыҡмы? Беләһегеҙме, мин бит һеҙгә буш ҡул менән килмәнем. Булары минең ижад емештәрем дип атала. Был китаптарым минең. Аделия, һиңә бына ошо китапты бүләк итәм. Книга дрожжи был болгар телендә. Менә был инде менә күрәһең. Миңә оҡшағаны бит. Марсель ағайды ҡәләм менән төшөрҙөм. Мин үҙемдең портретымда Марсель ағайҙың яҡтылығын, шаян икәнен күрәтергә маташтым. Был нимә булды инде, был ҡаралай. Мында бит. Хас мин. Марсель ағай бик күп шаяртты һәм күңелле булды. Хатта аҙаҡтан әҙерәк көлөп, ауыҙ ҙа арып китте. Портретта, һүрәттә мин уны бик үҙенсәлекле итеп төшөрҙөм. Бына минең атаймы ни был? Ҡаралай. Ништәп мин шул тиклем сибәр микән ни улай? Мин бөгөн беренсе тапҡыр килдем, миңә бик оҡшаны һәм ҡунаҡ бик шаян күренде. Бына Зөлфия һин. Зөлфия. Һин тимәк, минең бына шулай сибәр булғанды теләйһең, бит. Юҡ, мин... Йылмайып. Күҙегеҙ һеҙҙең матур. Күҙегеҙ матур тиме? Бына шул күҙеңә ҡарап, һинең харап була яздығын дип әйткәндәр бар. Бүгенге тапшырыу ул минең иң яратҡаным, иң оҡшағаны булып ҡаласаҡ. Был һин. Тәүҙә төшөргәндә һеҙ уҫал килеп сыҡтығыҙ, Аҙаҡ юашландым, сәпсим. Һин шундай һорауҙар биргән, шундай мине юашайта торған. Бына мин һиңә ошо китапты бүләк итәм. Яд Смешнова да Великого. Бына мында күрәһең инде кем. Төрлө художник, төрлөсә күргәндәр. Уны төшөрөү үҙенсәлекле еңел дә булды. Сөнки уның күҙҙәре, сәсе, медальдары бик матур
итеп төшерергә тырышкан инем. Дос кеше, һин нимә монда? Был һин автопортрет эшләнең моны. Юк, мин һеди Һиңа төшердем. һиңа охшамаганда, а? Һиңа охшамаганда инде бит. Ну, һеди төшердем. Был, һин миңа охшатырга тырыштың. Бына был тапшыруды мин иң кызык юмористик тапшыру дип уйлыйм. Чөнки Марсель агай был тапшыру буенда бик күп кызык җаваптар бирде. Безне көлдерде шуһатлы итеп. Мин һезгә иҗади уңыштар теләйм. Әлдә лә һез мине әзрәк төшерә алгансыз. Чөнки бик авыр. Яңынан 10 елдан соң очрашканга чаклы. Ул әйтүсә, был портретта мин үземдә төшергәнмен тине. Был бер яктан кызык та, бер яктан миңа кыен булды. Чөнки мин бит уны төшердем. Беренче караштан ук Марсель агай миңа бик охшаны. Ул ошо бүлмәгә килеп керүмен мин, күренеп тора һәйбәт кеше икәнен һәм уның менән һөйләшә башлагач, ул көлдертә, шул хәтле күренеп тора инде юморист икәнен.